Hozir boshqa keldi birovber. Turan deymiz aymi? Boshqirdiston, Tatariston ham qo'shni davlatlar. Hozir men bunlarga yozaman endi. Ikkinchi telefonga yozib qo'ying. Ko'rish narsaki qorong'i tusha endi. Hop, havolar futbolni. Mana Orenburg qozoqlarni jiri deb aytadilar ular. Ularni birinchi tegi ilk zamondagi narsaki stolitsalari. Shulay bo'lg'ash. Mana bo'linuv vaqti kelgach, butun biz yerlarimizni qaytarganda, Urusdan tortib olganda, Boshqirdiston, Tatariston, Qozog'iston meni boshqa bir keldi hozir. Надеюсь, eshitiladimi? Надеюсь, yoziladi. Сейчас перепроверю потом. Короче, Оренбургда, наверное, ну, он точно bilmayman, но было бы как бы это, как бы такой возвращение, как говорится, предков, земель предков и возвращение какого-то там запоминающий на всякий моментно таки истәлек үшін қалдырға Оренбургны, допустим, Қазақстанлар үзләренә алсалар, шунда туран түгел, а Құрылтай ясарга может біз. Оны исеме Құрылтай булырга тиеш. Мына ул более теге мына Башкортстанда бездә Құрылтайыбыз бар, Казакстанда Құрылтай бармы юкмы белмим. Мына шул типы собрание инде, әйме? Құрылтай исемле җыелган дәүләтләрне җыелышы шул Оренбургта ясасак, туры килергә может. Но это тоже не означает, что без буйсынабыз кимгәдер. Это получается просто место, где будем собираться Татарстан, Башкортстан, Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан. Мына шул 5 дәүләт шунда җыела. Теләсә, ул дәүләткә кирергә может Таджикистан, кем анда Туркменистан кирергә может, если теләсә. Афганистан да бәлкем кирергә может. Мына примерно мына шул дәүләтләрне без мына шулай Құрылтай итеп шунда җыярга мөмкин. Мана шулай, примерно. Азербайджан, теләсә, мана шундый, шу безне тирәдәгеләр генә. Безне тирәдәгеләр генә. Ну, монда теге төрекләргә тамга куйган кебек була инде. Ну, ул шул Құрылтайда төрекләр дә җыелырга может. Но это не означает, что мы будем под кем-то. Вот это надо себе на нас зарубить, что мы не будем под кем-то. Татарстан үзенә була, Башкортстан үзенә була. Но biz инде икебез якынбыз. Без бер-беребезгә ярдәм бирәбез. Казакстанга Башкортстан якын. Без ярдәм бирәбез. Менә шулай бер-беребезгә ярдәм бирергә может без. Вот шул Құрылтай аркалы. Вот шуны Құрылтай дип, шунарга нам биреп, инде исем биреп, шунарга Құрылтай дип, менә шуны эшләсәк, вот менә шул более какой-то практический, результативный әйбер була. Но не Туран. Туран түгел. Төрекләргә буйсынырга түгел вообще. Вообще, по сути, беркемгә буйсынырга түгел. Һәрберне делегациясе була. Құрылтай. Менә монда бит Европарламент бар бит. НАТО-мы кем әле алар? Менә шул инде. Менә аларда да бер җирдә Құрылтай була, анда була, Брюссельдә була, әллә кайда гына, везде, да, это собирается. Вот сборище. Вот у нас то же самое должно быть. Менә шул Оренбург, әйме? Оренбургта эшләсә Құрылтайны бик шәп була. Урта этот Татарстан, Казахстанны примерно бергә ала торган булсак, примерно уртасы дисәк тә була инде. Ну, примерно менә шул тирә. Менә шулай эшләсәк, мне кажется, будет идеально было бы. Главное, чтобы это назывался Құрылтай именно дружественных стран, братских, реальных братских, у которых языки одинаковые, корень пусть будет турецкий, само собой, да ведь, но не каблуки Турции.
Манашу будет идеально. Вот эта тема будет идеальна. Вот там будем решать свои военные проблемы и все проблемы мира, мировые проблемы. Там можно будет решать. Все проблемы там можем решать. А бизнес-проекты в дальнейшем и внутри республик решаться будет оно само собой. А вот глобальные проблемы, чтобы мы могли там развивать наши народы в других странах, мировых странах, вот там должно оно решаться. Шул Курултайда biz әңгәмә ясыйбыз, мөнәсәбәт итеп, теге сөйләшеп, бөтен нәрсәне килешеп, менә шунда вот там, вот это будет идеально. Там, допустим, кто-то говорит, там общая армия должна быть. Вот общая армия булырга тиеш. Вот насчет этого военные там тему можно будет обговаривать там. Вот мына шундай. Как вам идея? Вот это вот более практичнее было бы. И безопаснее. Зато ни под каблуком, ни перед кем.